Hayırlı irte Firay apa. Hayırlı irte oturum. Firay apa. Kimler qayttılar anda? Bizden Yusuf qaytkan bit. Senin kurşun. Yusuf, Әйе. ник ул Qozonga ketgan edi бит. Кеткен еді. Хәзір менә қайтқан. Ол хәзір Qozonda бик зур музыкальный продюсер ди. Безнең авыл турында клип төшерергә кайткан. Firay apa. Әу. Кем белән ул? Соң, Әдилә, җырчы Әдилә белән бит. Танымыйсың әле? Ярар, бик ашыгам мин. İsənlərmisiniz? Qayıtdınız mı Әдилә? İsənmi kızım? İsən генә кайтып җиттегез ми бала? Кердем алыма бакчасына, алыма җиргә каялган, җырламыйча түзә алмыйм, җыен дуслар җыелган. Эх, алыма агачлары, сайрый сандук ачлары. Сайрый, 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 Sağındıra başladı. Barısı da ezip bıraklar. Bırakın gittiğiniz. Barısı da şeyde. Barısı da. Diğerleri de ezir. Eyde bıraklar. Eyde kız eyde. Neresi de? Kuyruğlar. Айсылу, безне бүген Габбас абый үзенә кичке ашка чакырды. Аңа энекәше Йосыф кайткан. Кем белән кайтканын беләсеңме? Беләм инде. Җырчы Әдилә. Ой, Алла, каян белдең? Мин аларны бүген иртән күргән идем. Менә шул Габбас абый сезне Йосыф белән яңадан таныштырырга тели. Дуслашуыгызны көтә. Хәтерлисеңме, сез аның белән бала чактан гел уйнап йөри идегез? Әйе. Ул аварияга кадәр иде. Ул вакытта мин йөгерә дә ала идем. Әти дә исән иде. Балакаем. Әнкәй, әйдә бармыйбыз. Ничек инде бармыйбыз? Нигә бармыйбыз? Минем теләгем юк. Мине бу хәлдә күрмәсеннәр. Җилләүләрен теләмим. Сине беркем дә жәлләмәс, кызым, беркем дә. Минем киергә киемем дә юк. Ой, Алла, ничек инде юк? Яшел күлмәгең бар, ул бик матур. Син нәрсә инде, әнкәй? Ул бит инде иске. Аңа инде 5 ел. Бер дә иске түгел, бик матур. Аннары Габбас абый бик сорады инде. Әтиең истәлегенә. Без аның сүзенә каршы тора алмыйбыз. Ярар. Мин алайса барысыннан да иртәрәк кирип өстәл артына утырам. Мине култык таякларында күрмәсеннәр. Бик яхшы. Әйдә җыенырга кирәк, безне сәгать 6-га көтәләр. Ярар.
Әйдәгіз, қонақлар. Әйдәгіз, көтер болсаңыз. Әйдәгіз, әйде. Нәрсе мұнда? Әйдәгіз, дейді менің артта. Әйде. Әйдәгіз, кіргіз. Әйде, қызым, түрден өзіңіз, кіргеш қорайсыз. Әйде, көрші болшырсың, әбі. Анда істер артында зірек. Әйдәгіз. Түрден өзіңіз, орнашығыз. Орындар барыңызға жейді, барысы да әйбет. Әйдәгіз, сыйланып, аша пішіп отыр екен. О, қызым, Шиберкай güzelim, Aysalı sen de mında екенсің бейт. Қой арада үлгірдің сен біздің яндан сездірмеше өтіп кетіп, ә? Мен сіз орамда уақытта кірдім. Бек яқшы болған, орның жағыла ма? Ауыр түгіл, қиын түгіл. Яқшы. Есіп. Ау? Бағамайсың ба? Yok. Ateş mi? Sana indi bu bizning Aysalı. Көршіміз, Фәрид abi қызы. Сен білесің, бәләкәйдә сіздің ішін күртілер еді. Кияу білән кәләш деп. Жетекләшіп, бірге йөридіңіз. Гел бірге ойнайдыңыз. Ай, хатırlayayım. O күптен buldu içinde o. Неше yıllar өткендір. Айсылу, Адиля. Біз енді Айсылу білән соңғы тапқыр көршіңе неше yıl бар екен енді? 14-15 yıllık işraşkamızdır. Şolay бет Ғаббас абай. Бардыр. Сен өткенсің Айсылу. Hatırlamansın. Рәхмәт. Жамаға давам етем. Білесіз ме, менің әйтуішлі бүгін күнде жыршының оңышы көп ұшырақта аның талантынан түгел, аның нендей продюсері болуына бәйлі. Сеніңше, менің талантым жоқ, һәм барлық оңышым ол сенің қызметің, Юсуф? Yok енді, yok. Sen бек талантлы. Ләкин білесіз ме, яқшы продюсер болмаса, сенің бұл талантыңны бір кіші де көре алмас еді. Яқшы продюсер аз ғана жырлай біле тұрған кішіден де йылдыз ясай ала. Міне бит, бізде Татарстанда бүтін кішіде жырлай. Ғаббас абай, алайса тілесе кімнен yıldız yasap bula. Міне бит. Тілесе кімнен? Әнекеш, міне мен қарап тұрамда, сен бегерді бұрын көтере башлағансың ақырысы. Анытма, ол студияны сенің әттейін ұйыштырды. Сен нәрсе өзіңні бек ұста продюсерді ойлесің енді. Сен шулай етіп біздің әмі бізден де yıldız ясый аласың енді. Ғаббас абай, білесің ме? Әти меңа бары тек оқшағана берді. Студияны мен өзім көтердім. Мен өз ішімді білем. Әміне біздің Айсылу бик матур жырлый. Кетенді. Керекмейді. Нәрсе керекмей? Ол міне бүтін жерде жырлый. Дұрыс. Үй жештірғанда да жырлый. Компьютер артында отырғанда да жырлый. Тауықлар ашатқанда да жырлый. Неге тауықлар енді? Біздің тауық. Қызым, әйдәлі сынат мегелі. Қонақлар алдында өзіміздің милли күйші. Әйдәл Айсылу, жырлады. Қызым, менің үшін. Әйде. Матыр, менің үшін. Біргіне көмді. Өзіміздің милли күйші. Біргіне. Ой юғары, ойға. Сеніңше алайық тауышыңа шар түгіл? Сен анда үстел артында жырлау оңайсызdır. Сен басып жырлап қара Айсылу. Әйдәлі? Болыш. Әйде енді мен сеңе көрсетем. Yok, керекмей. Әйде. Ұялма енді Айсылу. Әйде. Жүсіп, болыш. Отар орындаққа. Қызып тұрышла. Айсылу, не болды? Аварияға ләкті шул. Ғафу етіңіз, біз білмедік. Біздің көрішін ғафу етпейді. Тұрышлам, қызым, тұрышлам. Yusuf, sen tilese kimden yıldız yasay alam dedim. Şulay mı? Benim sana bir takdimim var.
Adilaga klip tushirgandan so'ng men Oysulu uchun da klip tushiraman. Aya. Agarda u klip yaxshi chiqsa, sen Oysuludan yulduz yasarsan. Agarda u nashar chiqsa, yarar sen meni oqshomga to'lamasang da bo'ladi. Lekin men to'lamayman. Tutazar, hanım bir ticarada yok. Ondan sonra sen neçe gittirip klip düşürmekçi bulasın. Narsada bo'lsa o'ylab topaman. Kelishdikmi? Geliştik. Yaxshi. Men shunlab da to'lamayman. Tileysiz. Ko'zlaringdan ko'ram tilay. Men ertaga soat 7da kelarman. Asirlanib turig'iz. Jirigizni yozdiramiz. Yaxshi. Legiz konaklar, meselesi devam ete. Aşağınız, eşiğiniz, sıylanınız. Eydegiz. Aydagiz. Mümkünmü? Rahmet. Aysalom, sen o'zingning jiralarını yozdirganing bormi? Yo'q, yozdirganim yo'q. Minusovkasi bo'lgan biror yaratgan jiring bormi? Minusovka. Minusovka bu yozdirilgan kuy. Lekin onda so'zlari yo'q. Karaoke kibikmi? Karaoke kibik. Yo'q, onda yozmam yo'q. Yo'q. Nashar. Sen akapella jırlay olasыңmы? Nishik? Akapella u meni kuysiz jir. Kuyi yo'q, sen bir o'zinggina jırlaysan, munglanib. Men shu jirni kameraga yozdiraman, yaraymi? Biror tota xalq kuyin bilasingmi? Bilem. Yaxshi. Men hozir sening jiringni yozdiraman. Sen munglanib jirla. Sen hazırmı? Eyde. Oy elbik yıraktaydık biz, 70 şakrım jirden keldik biz. Qalfaqның dağılğan şağı.
Айсылу! Айсылу, туқта енді, сен дұрыс аңламадың бейт, Айсылу! Неге сен мені құлдық таяқларында түсіресің? Менің клипқа құлдық таяқларында түсесім келмей. Менің ғарип екенімді барысы да көрсінлер ме? Әгер де сен йылдыз болсаң, һәм сәхнәдә чыгыш ясасаң, бұл хәлеңне ничек яшерерсең? Мен бір қашанда йылдыз бола алмаяшақпын. Біз мұны икебіз де бик яхшы білеміз. Айсылу, тырышып барырга керек, аңлайсыңбы? Керек ми? Хәзер барысы да бітәшек. Сіз китәшексіз. Ә мен үзім генә үйімдә калачак. Сезне телевизордан гына күрәчәкмен. Айсылу, сенің мөмкинлегең бар, аңлайсыңбы? Шын мөмкинлегең. Ләкин аны кулланыр өчен сиңа үз-үзеңә ышанырга кирәк. Менің башқа төшәсем келмей. Мен булдырмыйм. Айсылу! Айсылу! Сиңа барысы өчен дә рәхмәт. Ләкин мин син уйлаган кеше түгел. Мен булдырмыйм. Айсылу! Айсылу! Айсылу, мен ишетәм, сен мында. Айсылу, сенің мөмкинлегең бар. Әгәр дә син аның белән кулланмасаң, соңынан гомер буе үз-үзеңне гаепләячәксең бит. Нинди мөмкинлек? Бөтен кеше алдында хурлыкка калуымы? Гарип булуның бернинди дә хурлыгы юк Айсылу. Син нәрсә беләсең соң? Син гарип түгел. Син минем киләчәктә эшли алмавымны аңлыйсыңмы? Минем ир һәм бала таба алмаячагымны аңламыйсың. Сез мине бөтен кеше алдында хурлыкка калдырмакчы буласыз. Мин сезнең өчен бары тик уенчык кына. Сез кайттыгыз. 2 көн буласыз да китерсез. Үз эшләрегез белән онытылырсыз. Ә миңа моның белән яшәргә. Әйе. Мин гарип. Ләкин мин моны кеше алдында күрсәтәсем килми. Ярар. Син гарип. Ләкин бу бит шоу-бизнес өчен әйбәт. Татарстанда бер гарип йолдыз да юк. Син үз урыныңны табачаксың. Тамашачы сине үлеп яратачак. Өстәвенә син бик матур. Дөресен әйтимме, Айсылу? Мин бит синең гарип булганыңа кызганып ризалашмадым. Син миңа бик ошыйсың. Айсылу, әзер булгач кил, мин сине өйдә көтәм. Син әйткән сүзләр дөресме? Дөрес. Син мине ямсыз төшермим дип сүз бирәсеңме? Сүз бирәм. Әгәр дә берәр кадрда син начар чыксаң, мен ул кадрны юк итәм. Дәвам итәмезме? Сіз барыңыз да қарарға әзірме? Әзір. Менің қызым Йылдыз. Әни, мен қарамайм. Ой, Алла.
Сен қоя кеттің қызым. Ол бір шыла. Едегі сөзі бізгене қой. Ой, әлі бек ярақта едік біз, 70 шақырым жерден келдік біз. Ақ қалпақның тағылған шағы, ақ қалпақның тағылған шағы, туғандарның сағынған шағы. 70 шақырым якын жер бір көрішір үшін келдік біз. Ақ қалпақның тағылған шағы, алтын тәңке бек зор мал түгел, бір көрішу өзі әләни. Ақ қалпақның тағылған шағы, ақ қалпақның тағылған шағы, туғандарның сағынған шағы. Рамиль, сен неге мені шулай түшірмейсің? Нешік шулай. Көңілің білен. Мені сен ақыл білен түшіресің, аны көңілің білен. Соңаннан енді йылдыз келіп шықсын енді. Нәрсе енді ол? Құлттық таяғындағы йылдыз. Сен аны меңа жырлап тұрырға ол? Сеңа нәрсеге ол? Мен барысында ойлап таптым. Біріншіден бұл яқшы пиар болашақ. Біз ғариплерге бұлышқан сымақ. Оның турында телевидениеден де сөйлеп бола. Газеталарда язарлар. Юсуф, ол, сен сөз берді. Ярар. Я ничек. Міне бет. Менің қызым Қозанны яуларға бара. Әне. Мен сиңа һәр көнне шалтыратып торырмын. Аял көннәрендә кайткалап та йөрермен. Репетиция булмаса билгеле.
Эй, қызым, Қазан бик зур шәһәр. Анда төрле кешеләр эшри, яхшысы да, яманы да. Мин беләмәни. Борчылма. Йосыф мине кайгыртыр. Менә кызым, ал. Сиңа шәһәрдә кирәк булыр. Юк, әне мин ала алмыйм. Бу синең барлык булган акчаң. Ал, кызым, ал. Ал. Алар сиңа кирәгрәк. Менә алла берсә, йылдыз булырсың. Шундан соң кайтарырсың. Йосыф та килеп җитте. Миңа вакыт. Айсыла бер булыш. Хәерле юллар, кызым. Хәерле юллар. Ey Xudayım, yardımıyla taşlama. Biz koya keldik. Минем эшкә, Айсыла. Мин монда эшлим бит. Ярай әйтләр кызлар, күрешкәнчә кадәр. Шалтыратышырбыз, Айсыла. Ярар. Сау бул. Сау бул. Хәзер коя барабыз? Базыға. Базыға.
Уф, таған тозына енді, әлі кім болған? Кім ол? Бір кім түгіл, концерт режиссері Эльфир. Алып барушыға жиын шүпшар сөзлер yazып, артистларға қой әншік басып тұрыға үйреті. Бары шолғына. Ә сенің есімің нешік? Мен Айсылу. Ә мен Дилшат. Бір жершіда жырлайым, Әдиләдә. Білесің мәні? Шынлап ма? Мен де оның білен жырлаяшақмын. Демек біз бірге жырлайбыз. Нәрсе болды сенің білен? Аварияға леккен едім. Ояғын қошан түзелешек? Табиплар бір қошанда түзелмей дейділер. Сахнаға сен нешік шығырға жиынасың? Құлтықты аяқларындам? Шулайдыр. Сен жырының сөзлерін білесің ме? Yok, білмейм. Міне, қора. Сен нәрсені отып танымайсың мәлі? Yok. Жырларға қойда да болса оқыдың ма? Yok шул. Ә сен? Мен культура институтында оқимын Венера Ганиевада. Бұршылма, біздің эстрадада жыршыларының ертісін отты білмей. Жырлайлар әлі. Мұның күйі бек жеңіл. Қоя, бір әлі. Міне, тыңла. Көзлеріңе қарайым, әйтесіңні аңлайым, тумағаныңны менім үшін. Жырлап қара әлі. Көзлеріңе қарайым, әйтесіңні аңлайым, тумағаныңны менім үшін. О, сені тауышың ярысығына екен. Рахмет. Мұна не үшін сені алғанлар? Шулайдыр. Тек мен сеңа бір кеңеш береге тілейм. Сен бұл тауышың білән жыршыны уздыраға тырышма. Неге? Чөнки Әдилә нашар жыршы. Аның тауышы әллә ни түгел шул. Арты белән генә бұрғылай ала ул. Әгәр син аны уздырып жырласаң, ул сине куып чыгарачак. Аңладым. Рәхмәт. Әйдәгез, дәвам итәбез. Команда шират буенча сәхнәгә. Тиз булыгыз, тиз, менегез. Әйдә, сезне көтеп көн үтә монда. Нәрсә бу? Син кем? Айсылу. Юсуф, сине 1 минут калгана мөмкинме? Юсуф, син акылдан шаштыңмы әллә? Ник? Ул бит инвалид. Шуннан? Шуннан мин әйбәт концерт ысырга тырышам. Ә ул үзенең култык таяклары белән минем бөтен хезмәтемне юк итәчәк. Концертны бетерәчәк. Бетермәс, борчылма. Ул нәрсә? Синең туганыңмы әллә? Ха? Эльфир бу бар тик пиар өчен. Пиар өчен? Белеп тор, бөтен концертны бетерәчәк. Туктале. Алайса булай иттерәбез. Айсул белән Дилшат бер якка бассыннар. Алар бер микрофонга җырласыннар. Әнә калган кызларның теләсә җиргә басты. Бәлкем аларына да култык таяк тоттыргадыр, ә? Тигезлек өчен. Туктале, ярар. Әйдә. Күзләреңә карыйм, әйтәсеңне аңлыйм, тумаганыңны минем өчен. Мин аны бит аңлыйм, тик үземне алдыйм, онытырга җитми көчем. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Нәрсә соң бу? Башкаларны күрмим, өметемне өзмим, син генә минем күңлемдә. Көтәм, өмет итәм,
Мин үземә гашыйк итәм, беркемгә дә бирмим сине. Син минәкә, тик минәкә, көтәм, өмет итәм. Мин үземә гашыйк итәм, беркемгә дә бирмим сине. Син минәкә, тик минәкә. Ярый, түзерлек. Әйдә, икенче чыгышны карыйбыз. Яндым, көйдем дөрләп, сөю шагында. Сенің жырлауың мен ашады. Сен бик талантлы. Рәхмәт. Сіз мында эшлисезме? Юк. Мен монда кай вакыт артистларның репетициясын карарга йөрим. Рәхмәт. Сөйіп баға уйшан күзләре. Так, бірінші шығыш үшін нашар түгел. Біздің бірсі күңі концерт Истақалдыр районда. Сен шунда бірінші тапқыр шығыш ясыйсың. Ертеңгі біздің күндіз корпоратив, 2 корпоратив, кеш білән телевидение, туры эфир. Телевидениеға бара Адиля. Адиля хам, сен барасың. Мен телевидениеға? Сен. Нәрсе әлі йылдыз боласың келмеме? Нәрсе ол корпоратив? Туған күн. Әкімнің туған күні? Бір бай кішінің. Мен анда барырға тиішме? Сен. Yok, сен анда керек түгел. Бар қайтыңа. Рахмет, таралыштық. Рахмет бүйсін. Юсуф, Әу, миңа нишләргә? сен буш, бар еге. Минем үйім ауылда бит. Тоқталі сен, мұнда қосында өзіңе тұрға юрт тапмадың ма? Юк. Қаралы Айсылу. Мен сенен жыршы ясарға сөз бердім. Һәм мен үз сөзімді тұрам. Әмма бұл сені ашатырға, ішіртірге, тұрап білән тәймен итерге тиеш деген сөз түгел. Жені қар үшін өпкәләмә. Ғаманан соң бұл ғымыма менің ішім түгел. Айда отыр. Отыр айда бар. Мен Адиләгә башқа такси шақырырмын. Отыр. Сау бол. Ертеге қадар. Исәмсез. Қая барабыз? Білмейм, мен Қазанда бірінші тапқыр. Қонақханаға ма? Әйе. Тик бик қиммәтлегә түгел. Ә сездә номерлар күпме тора? Білмейм. Bir күнгә 3000 тиесідір. Арзанраклары бармы? Билгелі бар. 200 сумға да қонып шығара була. Әйдәгез 200 сумлыгына. Исәнсез. Сездә тәүлеге күпме тора икән? 200 сумнан башлана. Тик бездә өске ятаклар гына буш. Ничек инде? Менә шулай. 2 кешелек номерлар, ятаклары 2 катлы. Шуларның өстәгеләре генә буш.
Ә мин өске ятакка ята алмыйм бит. Нишләргә соң? Баскыч астында бер урын бар. Шунда гына кертсәм инде. Гафу итегез. Кая юынып алырга була? Бәдрәф белән душ 2нче этажда. Alo? Айсылы, сәлем. Сенің бірінші күнің нешік өтті? Әлбәттә қазір келіп жетем. Сен қоя тоқталдың? Қоя? Сәлем. Сәлем. Сине күрүемә мин бик шат. Я нешік урнашып өтіп болдым? Әйе, ярыйсы. Сен неге мында тоқталдың соң? Бірәр жөнлерек қонақ қана болмады мені? Таксист мені мында алып келді. Аннары минем акчам да бик күп түгел. Үйде мен сиңа беріп тұрам. Юк, мин синен ала алмыйм. Неге? Кирәкми. Яра. Киттік? Киттек. Үйде. Иртәгә без телевидениедә чыгыш ясыйбыз. Білем. Сізні мен шөрешекмін. Шынлапмы? Шынлап. Ә иртән алар ниндидер корпоративка баралар. Шулай булмыйча. Оларға нешікте болса оқшашларға керек бит инде. Аңламадым. Синеңчә җырчылар нешік оқшашларға тиешсің? Тукта, ник аларга концертларда, телевидениедә чыгыш ясаган өчен түләмиләрме? Телевизордан чыгыш ясаган өчен аларга бер кем дә акча түләмәйсең. Бу аларга танылу өчен, пиар өчен кирәк. Зур концертларда акча эшләр өчен син танылган җырчы булырга тиеш.
Салават яки Хания Фәрхи кебек. Әдилә. Адил кеме? Юк, ул икенче эшелон җырчысы. Тукта. Алар акчаны ничек эшлиләр? Менә мәсәлән, бер зур фирма яңа ел корпоративын уздыра. Алар шунда чыгыш ясыйлар. Яисә кемнеңдер туган көндә җырлыйлар. Туйларда, юбилейларда чыгыш ясыйлар. Аларга күпме түлиләр соң? Кемгә ничек инде? Ничек килешәләр, шулай түлиләр. Мин җырчыларның тормышын бөтенләй башкача дип күз аллаган идем. Артист тормышы тыштан гына ялтырый Айсылу. Дөресен генә әйткәндә, эт тормышы кебек. Белмим, бәлки йолдызлар башкача яшиләрдер. Ләкин шулай яшәр өчен сиңа башта йолдыз булырга кирәк. Ә бу бик җиңел түгел. Әйе шул. Айсылу, синең барысы да булып чыгачак. Мин ышанам сиңа. Сәлам. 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 Әйдәгез, хәзер Айсылуны күрсәтәләр, әйдәгез. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген безнең туры эфир студиясында яшь җырчылар Әдилә һәм Айсылу. Хәерле кич, кызлар. Хәерле кичләр. Сәмсез. Кара. Әнә Айсылу, әнә. Йәнә минем кызым. Йылдыз. Хәерле кич, кызлар. Әгәр мин дөрес аңлаган булсам, сез тиздән гастрольләргә җыенасыз. Әйе, мин һәм берничә җырчы Татарстан районнары буйлап чыгып китәчәкбез. Арча, Тәтеш, Питрәч, мәсәлән, иртәгә без Байлар сабасында чыгыш ясыйбыз. Сабалылар, көтегез безне. Айсылу, минем аңлавымча, бу сезнең сәхнәдә әле беренче чыгуыгыз гына. Әйе, Айсылуның әле чыгыш ясаганы юк. Дөресен генә әйткәндә, без аны Апас районының ерак бер авылында очраттык. Клип төшергәндә. Кадерле дуслар, шуны да әйтеп китим, тиздән безнең клипның премьерасы, карамый калмагыз. Һәм без инде бу кызның язмышында катнашырга тиеш дип уйладык. Чөнки мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр дә сәхнәдә чыгыш ясарга лаеклы. Аларга ярдәм итәргә генә кирәк. Айсылу, менә продюсерның игътибарын ничек җәлеп итә алдыгыз? Ул безнең игътибарда берничек тә җәлеп итмәде. Дөресен генә әйткәндә, мин аны үзем очраттым, эзләп таптым. Һәм Айсылуны күреп, очратып, бу кызга һичшиксез шанс бирергә кирәк дип әйттем. Шулай да мин Айсылуның фикерен ишетергә теләр идем. Айсылу, сез инде менә хыялларыгызның чынга ашуын тоясызмы? Сез бит авыл кызы, телевидениедә менә беренче тапкыр гынадыр. Әйе, мин телевидениедә беренче тапкыр. Мин шундый каушым, нәрсә әйтергә дә белмим. Минем тормышымда шундый әкияти үзгәрешләр өчен, миңа шундый зур мөмкинчелек биргән өчен, иң беренче чиратта мин продюсерыбыз Юсуфка бик рәхмәтлемен. Тагын операторыбыз Рамилгә бик рәхмәтлемен. Ул безне төшереп тора камера артында. Бәлкем, кызлар, сез безгә яңа җырны көйләп тә күрсәтерсез? Әлбәттә, бик рәхмәтләнәбез. Рәхим итегез. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм, беркемгә дә бирмим сине. Айсылу, сез сүзләрен бик белеп бетермисезме әллә? Беләм. Ник шулай булгач, бәлкем, үзегез җырлап күрсәтерсез? Әйдәгез, рәхим итегез. Күзләреңә карыйм, әйтәсеңне аңлыйм, тумаганыңны минем өчен.
Мен аны бит аңлыйм, тик үземне алдыйм, сине онтырга җитми көчем. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Тавышыгыз искиткеч матур, Айсылу. Сез дөрестән дә талант. Сез үзегезнең аерым шәхси карьерагыз турында уйлап карагыз булмадымы соң? Юк, уйлап караган булмады. Ничек кенә булмасын, уңышлар сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бездә бүген кунакта яшь җырчылар Адилә һәм Айсылу иде. Ә мин сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Ул моны юри эшләде. Менә сиңа пиар. Ул кабахат мине көлкегә калдырды. Юк, ул аны үзе дә аңлап бетермәде ничек булганын. Мин әле аның үчемне алачакмын. Ул әле канлы күз яшьләрен түгәчәк. Кирәкми. Әйтеп сен авылга алып кайтып куябыз. Ничек? Без бит әле генә телевидениедән бергә чыгыш ясыйбыз дип игълан иттек. Бер генә тапкыр булса да, ул минем белән җырларга тиеш. Алло. Алло, Дилшат. Бу мин Айсылу идем. Сәлам, Айсылу. Уятмадыммы? Юк, юк. Бүген безне телевизордан күрдеңме соң? Юк шул. Мин туган көндә идем бит. Ләкин синең яхшы итеп җырлавың турында ишеттем. Рәхмәт. Карале, Дилшат. Син сәнгать институтында Венера Ганиева курсында укыйм дигән идең бит, әйеме? Әйе. Ничек уйлыйсың, Дилшат? Әгәр дә мин иртәгә аның янына килеп, ничек җырларга икән дип киңәш сорасам, ничек булыр икән? Белмим инде. Иртәгә саат 10-да аның дәресе. Иртәрәк килеп кара. Рәхмәт, Дилшат. Рәхмәт. Тәмле төшләр. Сау бул. Сәлам, Айсылу. Дилшат. Әйдә киттек. Кая? Венера хатуны кырына. Керергә ярыймы? Ох, Айсылу исәнме? Әйдә, ус исәнме? Исәнмесез, Венера хатуны? Сез мине беләсезме? Кичә мин сине телевизордан карадым. Син бит хәзер бик билгеле кеше. Ултык таяклы җырчы. Беләсеңме? Иң мөһиме оялма таякларыңнан. Яштыкмы? Мин бит әле җырчы түгел. Син кичә ярыйсы гына җырладың. Беләсеңме нәрсә? Сиңа бит укырга кирәк. Безнең уку йортына укырга килергә теләгең юкмы? Ярыймы? Мөмкинчелекләре чикле булган балалар өчен, студентлар өчен безнең уку йортында квота каралган. Шуңа күрә, әлбәттә, була укырга килергә. Синең ничәнче группа? 3нче. 3нче. Укырга була. Тик бары сентябрь айында гына килергә кирәк. Келешсәкме? Рәхмәт, Венера хатуны. Сез миңа 1-2 дәрес бирә алмассыз микән? Әлбәттә, рәхәтләнеп бирәм. Әйдәле, җырлап күрсәт әле миңа.
Білесің, Айсұлу, сенде искиткіш тауыш, искиткіш мұң, сен бик талантлы кіші. Қазір мен сеңа өзімнің танышымның телефонын берем. Ол Рима апаң болар. Һәм менің есімнен аңа шалтыратып, әйтерсең мен Венера Ахатовнадан деп, мен инде өз ширатымда аңа шалтыратып сенің турында әйтермен. Келіштік ме? Келештік. Рахмет, Венера Ахатовна. Хайырлы сағатта. Айсылу! Айсылу, сен әзірме? Тезден біздің шығышымыз. Әзір. Тынышлан. Күлмәгің отырғаны. Рахмет. Сен нәрсә шушы қолтық таяқларың білән шығарға жинасың? Нәрсә? Бигрәк қырылып бүткәннәр бит. Менің башқасы юк. Хәзер. Менә сиңа бүләк. Миңа? Әйе. Бу сәхнә өчен, көндәлек өчен түгел. Чынлапмы? Рәхмәт. Рәхмәт, Әдилә. Ярар. Без бит дуслар. Күзләреңә карыйм, әйтәсеңне аңлыйм, тумаганыңны минем өчен. Мин аны бит аңлыйм, тик үземне алдыйм, онытырга җыймый көчем. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Нишләргә дә белмим, инде ничек түзим, урын алдың йөрәк түремдә. Башкаларны күрмим, өметемне өзмим, син генә минем күңелемдә. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Көтәм, өмет итәм, мин үземә гашыйк итәм. Бер кемгә дә бирмим сине, син минеке, тик минеке. Браво! Менә дигән чыгыш бу. Синең колтык таякларың сынды. Син бирдең миңа аларны. Димәк, алар сәхнә өчен түгел? Син моны юри эшләдең. Минем юлыма аркылы төшмиләр аны. Нәрсә, тиз генә йолдыз буласың килдемени? Барысыннан да үзеңне акыллырак дип уйладыңмы? Мин теләмәгән идем. Безгә бергә җырларга язмаган, шулай булгач син авылга кайту юлын кара инде. Казанда син беркемгә дә кирәкмисең.
Айсылу олай көңіліңе яқын алмайын. Бола тұрған хәл. Бұл бит дүния жемірілді деген сөз түгел. Барсы да сенің арқада. Нәрсе? Сен бит миңа bu mümkünlükten faydalanırga керек. Сен yıldız bulaşaksın деп bütün başımны buta bitirdim. Әміне мен қазір тыныш қына үйде ятыр едім. Мені бір кім де білмес еді. Қазір мен бүтін дүнияға хур болдым. Дүнияға? Дүнияға деп арттырып жібересің түгілмісің Айсылу? Сен бары тек бір тапқыр ғана шығыш жасадың. Онысы да район өзегінде. Сен айтырға жеңілді. Қарал, Айсылу. Сен бит шәһәрдә бары тек 3 күн генә бит. Әйінді телевизордан көріндің. Тамашашы алдында шығыш жасадың. Тамашашы сені біле, аңлай. Шуннан. Миңа қазір нешләргә? Әдилә белән Юсуф мине қуып шығардылар. Мен бүтін болған ақшамны ашауға, күлмәкләргә, шушы қонақханәгә тутырып бетерә яздым. Өзім бір тиын ақша да эшләмәдем. Миңа бит бүтін болған ақшасын қырып сібіріп шушында беріп жіберді. Корпоративларға мені шақырмайлар. Кімге керек болсын енді? Қолтық таяқларындағы жыршы. Бірер жайы табылар әлі, Айсылу. Оның жайы бар, Рамил. Миңа сәнғат институтына оқырға кірге керек. Әмі анда бары тек сентябрьдағына бара алам. Әмінем егі да yok. Нешегенде егі да yok. Шулай, Рамил. Чөнки инвалидларға көрші ауылға барып оқуы бик ауыр. Сен мәктәпне тамамламадың мені? Соң тамамладым инде. Минем справка бар. Әміне егі yok. Мен аны бір қашан да бере алмаячакмын. Айсылу, біз бірер нәрсе ойлап табырмыз. Мен ойлап таптым инде, Рамил. Рамил. Сиңа барсы үшін дә рәхмәт. Ләкин мен иртәгә үйгә кайтып китәм. Әнием янына. Уздырып жіберіңіздер, уздырып. Беретіңіз. Рахмет olsun. Бұл билет түгіл. Ғафу етіңіз. Рахмет. Келіңіз, келіңіз. Алло? Алло, Рим апа? әйе? Исәнмісіз? Миңа сіздің номеріңізді Венера хатымны берген еді. Менің исемім Айсылу. Әй, Айсылу, исәнмісіз? Сіздің кешегі шығышыңызды қарадым. Бик әйбәт болды. Сіз анда едіңіз міне? Әйе? Аңлашылды.
Алайса, борчыганым өчен гафу итегез. Сау булыгыз. Алло? Айсылу, мен бит сезгә чын күңелдән әйттем. Сезнең чыгышыгыз чыннан да миңа бик ошады. Сез сәхнәдә үзегезне бик иркен тоттыгыз. Инде култык таягы сыну ул сезнең гаеп түгел. Чынлапмы? Чынлап билгеле. Айсылу, сез хәзер минем студияга килә аласызмы? Юк, булмас шул, Римма апа. Нишләп? Анда Йосыф, ул продюсер. Мин аның белән инде башка эшләмим. Ул мине кертмәячәк. Борчылма, кертер. Әйдә, мин сине көтәм. Исәнмесез? Исәнмесез, тагын бер кат. Сез монда эшлисезмени? Юк, мин монда эшләмим. Мин бу студияның хуҗасы. Ә мин Йосыф хуҗа дип уйлаган идем. Юк, ул ялланган директор гына. Кызганычка каршы бик әйбәт директор да түгел. Ә нигә сез шулай уйлыйсыз? Чөнки мин аны бик яхшы беләм. Ул бит минем улым. Нишләп аптырап калдың? Әйдә, сәхнәгә күтәрел. Нинди җыр җырлыйм? Халык җырларын беләсеңме? Беләм. Әйдә, бер бик матур Илкәем дигән татар халык җыры бар. Шуны җырлый аласыңмы? Алам. Итми күңелемнән минем һич шул сөекле Илкәем. Тукта. Син һаман култык таякларың белән нишләргә белмисең. Син алардан уяласың. Нишлим соң? Горурлан, җан кисәгем, горурлан. Аңламадым. Ничек инде аңламыйсың? Култык таяклары бит ул хурлык билгесе түгел. Ул синең җәмгыятьнең ялгыш фикеренә каршы тора алуың. Ул тамашачыга синең нинди кыюк кыз икәнеңне күрсәтә. Һәм нинди генә кыенлыкларга очратсаң да, син аларны җиңеп чыга алуыңны күрсәтә. Култык таяклары ул синең яукырында алган яраларың кебек. Һәм тамашачы аларны хөрмәт итәргә өйрәнәчәк. Яле, башыңны күтәр. Гәүдәңне төз тот. Хан кызлары кебек. Сиңа сәхнәдә музыкантлар да, җырчылар да, биючеләр дә кирәк түгел. Үз көчеңә ышан. Әнә күрәсеңме? Залда күпме тамашачының күзләре сиңа төбәлгән. Син аларның күңелләренә үтеп кирерлек җырларга тиеш. Һәм син җырлаганда аларның тәннәре шимерләп торсын. Әйдә, җырла.